Казан Федераль университетының филология һәм мәдәниятара багланышлар институты каршында төрки халыкларының танылган шәхесләре исемен йөрткән мәгърифәт үзәкләре махсус кабинетлар ачу күркәм гадәткә үрелде. Бу көннәрдә Абай исемендәге Казак теле һәм мәдәнияте үзәген ачу тантанасы узды. Нәтиҗәле эшлекле аралашу Бөстәнә мөнәсәбәт цивилизация тудыра дип язып калдырган фәлсәфи хезмәтләрендә киң кырлы шәхес Абай Кунанбаев. Чыннан да, халыкара хезмәттәшлекне үстерүгә галимнәрнең, фикер ияләренең һәм язучыларның керткән өлеше бәяләп бетергесез. Именно такие мыслитель, который определяет духовный мир. Абай Кунанбаевның иҗаты казак халкы өчен генә түгел, бөтен төрки мәдәнияте өчен дә зур әһәмияткә ия. Ике яклы хезмәттәшлек Россия һәм Казакстан халыкларының мәдәни һәм тарихи элемтәләрен ныгыта. Абайның үсешенә йогынты ясаган шәхесләр арасында татар халкының бөек улы Шиһабетдин Мәрҗәни дә барлыгы мәгълүм. Бу факт үзе генә дә шагыйрьнең безгә ни дәрәҗәдә якын шәхес булуын раслый. Миңа калса, һичшиксез әлеге вакыйга бүгенге Гумилев исемендәге Евразия Милли университетының безнең базада ачылган үзәге ул безнең мөнәсәбәтләргә дә, фән, мәгариф өлкәсенә дә үзенең өлешен кертәчәк. Ондай болам кайта дип айтпагыз. Казан университетында 400-дән артык казах студенты укый. Яңа ачылган кабинет фәнни-мәдәни чаралар үткәрү өчен аларга әзер мәйданчык. Енді арғарай байланыс болады. Ойлайм, татар халқына Казан Федераль университетіне көп рахметімді айтамын. Ачылышта катнашучылар өчен Абайның бердән-бер нөхсәдә сакланган хезмәтен күрүдә зур бүләк булды. Әлеге нөсхә инде бездә генә саклана Казан университетының китапханәсендә. Һәм әлбәттә без аны перчаткалар белән генә тотабыз дип әйтик инде, чөнки кешенең кулындагы төрле микроорганизмнар аның кагазы белән тәсиргә керергә мөмкин инде, әйме? Шуңа күрә әлеге кагаз бозылмасын өчен, узаграк әлеге китап саклансын өчен без перчаткалар белән эшләтәбез. Казах мәгърифәтчесе шагыйрь Абай Кунанбаев исемен йөрткән кабинет филология һәм мәдәниятара багланышлар институтының беренче катында урнашкан. Аны Казакстанның Казандагы баш консулы җитәкчелегендәге вәкаләтле вәкилләр сайлаган. Башка илләрдән консул булып килүчеләрнең көндәлек вазифаи эшчәнлектән тыш хыялында йөрткән, үзенә максат итеп куйган гамәлләре дә була. Абай исемендәге мәгърифәт мәйданчыгы ачып, минем хыялымны чынга ашырдылар. Татарстан хөкүмәтенә, Казан һәм Евразия университетына зур рәхмәт. Абай Кунанбаев сүзләре белән әйткәндә, тормыш булмаган җирдә камиллек тә юк. Филология һәм мәдәниятара багланышлар институтында тормыш кайнап тора. Әлбәттә, бу үзәк белән генә чикләнмәячәкбез. Монда 30лап кеше керә ала, катнаша ала, утыра ала бу аудиторияда, ләкин безнең актлар залыбыз да бар, башка зур аудиторияларда һәм мөмкинлекләребез дә бар. Без киләчәктә кирәк булган очракта ул бүлмәләрне, ул мәйданнарны да менә бу максатка ярашлы чараларны уздыруга бирәчәкбез. Биредә аның сирәк китаплары куелган һәм ул бикле тора. Әмма кабинет бер кайчанда ябылмасын, һәр вакыт ачык торсын. Мөршидә Җиһан, Фәрит Җәләли, Татарстан яңалыклары.